Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Илгиз Шәкуров, бүген безнең тапшыруда. Күчеләргә мәҗбүр булучылар өчен Татарстаннан чираттагы гуманитар ярдәм. Безгә бик авырлыгы юк. Бу юлы изге эшкә кайсы оешмалар кушыла. Йөк машинасы кайчан юлга кузгалачак? Бу хакта тулырак Руслан Сыйынов. Язны сөенеп түгел, борчылып көтәләр. Берничә йортны бакча буенча итеп су агып басты. Казан бистәләрен язын су басмасын өчен нинди кисәтү чаралары уздырыла? Бу хакта Рания Абдрахманова. Алдынгы караш һәм заманча технологияләр. Тема очень нужная, важная и экономически целесообразная. Нефть һәм химия эшкәртү тармагында нинди яңа алымнар кулланырга ниятлиләр? Булар хакында Илдар Сафиуллин. Татар журналистлары остазы. Бүген шәкертләре язучы, мөгаллим, фән эшлеклесе Илдар Низамовны соңгы юлга озатты. Һәрберебезгә журналист булуыбызга зур өлеш керткән кеше. Аның иң кыйммәте ул бер яктан журналист, икенче яктан филолог иде. Хушлашу мәрәсименнән Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Бүтін ил буенча Донецк һәм Луганск халык республикаларыннан күченергә мәҗбүр булучылар өчен гуманитар ярдәм җыялар. Әлегә барлык кирәк-яраклар складларда саклана. Соңрак йөкне Ростов өлкәсенә озатачаклар. Татарстанлылар һәм төрле оешмалар азык-төлек, көнкүреш кирәк-яракларын тапшыра. Бу эшкә үз өлешен кертергә теләүчеләр саны көннән-көн арта диләр. Бүген Татарстан профсоюзлары да изге эшкә кушылды. Йөк машинасы кайчан юлга кузгалачак? Руслан Кысмендинов материалы. Казандагы складка чираттагы гуманитар ярдәм машинасы килеп туктай. Төрле оешмалардан тупланган азык-төлек җыелмасы, кием, балалар өчен кирәк-яракларның һәрберсен аерым бушаталар. Әлеге көнкүреш өчен кирәк-яракларны Татарстан һөнәр берлекләре тапшыра. Знаем, что есть необходимость. Дарулар, төрле препаратлар кирәклеген беләбез. Хәзер исемлекне туплап, аларны да оешкан төстә тапшырырга уйлыйбыз. Казан күмәч кондитер комбинаты да әлеге гамәлгә беренчеләрдән булып кушылган. Алар складка берничә тонна вак клиндер, прәннек кебек ризыклар китергән. Безгә бик авырлыгы юк. Без бик шат ярдәм итәргә безнең кешеләргә шундый оказавшиеся сложной ситуации. Ярдәм итәргә булды безнең теләк. За день до отъезда в Россию. Россия халкының ярдәмчеллеген Владимир Люлькевич та белә. Ул 2014 елда гаиләсе белән Донбасстан Татарстанга күченеп килә. Бездә яшәргә йорт һәм эш таба. Хәзер туган ягы Дзержинскидагы хәлләрне телефон аша гына белешеп тора. 2016 елда аны Торецк дип үзгәртәләр. Я надеюсь, что название поменяется. Мин аның исеме яңадан үзгәрер дип өметләнәм, чөнки эш шуңа таба бара. Безнең шәһәр фронт линиясендә аны азат итү өчен көрәш дәвам итә. Владимир Донбасста тиздән шартлаулар урынына музыка яңгыраячагына да өметләнә. Ул шул көнне көтә-көтә яңа гитара ясый башлаган. Привел в божеский вид, потому что там столько было нюансов. Татарстандагы гуманитар ярдәм кабул итү үзәкләренә хәзер халык су, битлекләр, балаларга уенчыклар, киемнәр китерә. Соңрак аларның барсын да складка илтәчәкләр. Мы на этом складе собираем. Республика районнарында яшәүчеләр узган атнадан башлап ярдәм күрсәтә. Бүген Яршаллы, Түбән-Камадан килүче машиналарны көтәбез. Барсы да төрле кирәк-яраклар тапшыра. Донецк һәм Луганск халык республикаларынан күченергә мәҗбүр булучыларның күпчелеге хәзер Ростов өлкәсендә. Бүген Татарстанның төрле оешмаларыннан җыелган иң кирәк-яраклар пәнҗешәмбе көнне иртәнге якта зур йөк машинасы белән юлга кузгалачак. Казаннан Ростов өлкәсенә якынча 1500 чакрым һәм инде әлеге иң кирәк-яраклар бер тәүлек эчендә килеп тә җитәргә тиеш. Руслан Кысмендинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Европа Берлегенең санкцияләр исемлеге озыная бара. Анда Татарстанның КАМАЗ предприятиесе дә эләкте. Әлеге яңалыктан соң автогигант җитәкчелеге хезмәт коллективына, партнерларына, товар белән тәэмин итүчеләргә, клиентларына мөрәҗәгать итте. Сергей Кагогин әйтүенчә, заводның Россия хөкүмәте белән килештерелгән эш планы бар. Товар белән тәэмин итүчеләр каршында булган барлык йөкләмәләр дә үтәлер дип ышандыра ул. В истории нашей легендарной компании уже случались испытания, которые мы с честью преодолели. Могу вас заверить, что и сейчас руководство компании знает, что делать, как сохранить производство и поддержать трудовой коллектив. У КАМАЗа есть план действий в данных условиях, согласованный с правительством Российской Федерации, и мы продолжим делать все от нас зависящее, чтобы компания развивалась, а работники чувствовали себя уверенно.
Наши автомобили являются основой транспортной безопасности России, и мы должны обеспечить страну этим важным ресурсом. Акбарс хоккейчылары Гагарин кубогы ярышының плей-оффына әзерләнә. Команда бүген үк базасында ашык күнегүләр уздырды. Быел турнир гадәти булмаган шартларда узачак. Финляндиянең Екерит клубы КХЛдан чыгып китте. Шуңа турнир таблицасында үзгәрешләр булды. Легионер хоккейчыларның уенда катнашмауда әлегә төгәл билгеле түгел. Беренче булып казанлыларга Максатчан көндәше гамәлдәге Гагарин кубогы иясе Авангард белән ярышырга туры килә. Узган сезонны искә төшерсәк, Акбарс финалда нәкъ менә Омск клубына оттырган иде. Бу сезон доимый чемпионатта Акбарс Авангардны 3 мәртәбә җиңде. Плей-оффтагы беренче матчлар 2 һәм 4 март көнне Татнефть аренада узачак. Плей-офф сериясында беренче карашка вак төяк кенә булып тыелган алымнар ярдәмендә дә җиңү яуларга була. Шулай ук буздагы уенчы кечкенә генә хата ясап та хәлиткеч голны үткәрергә мөмкин. Монда ялгышырга ярамый. Татарстанда язгы ташуга әзерлек бара. Быел февральдә үк җылытты, шуңа күрә суның гадәттәгедән иртәрәк китү ихтималы бар. Бу хәл Татарстанның су басу куркынычы булган авыллары өчен борчу тудыра. Казан янындагы бистәләрдә шул исемлектә сүз башкаланың Әки, Киндерле, Яңа Сосновка, Салмачы, Вознесенская бистәләре турында бара. Анда яшәүчеләр бүгеннән үк чара күрә башларга тәкъдим итә. Шәһәрдә нинди эшләр башланган? Язга синоптиклар нинди фараз бирә? Бу хакта Рания Абдрахманова. Ел сайын диярлек су керә идән астына. Bütün әйберләр, андагы кышка әзерләнгән әйберләр бөтен нәрсә yüзеп йөри. Әхәт Сафиуллин моның сәбәбен йорты янәшәсендәге канауга кар тулудан күрәм. Бистәләрдә кар читкә чыгарылмый, як-якка иелә. Бездә су ага торган канауга itтерәләр ди. Бөтенсен ие бараларына шул кара астына. Нәтиҗәдә әнә былтыр бик каты су басты. Тыгылгач, су акмый. Менә шу урамдагы берничә йортны бакча буенча басты. Менә быел да шул хәл кабатланыр дип куркам инде. Яз җитүгә урман һәм тау башларындагы кар сулары эреп, менә шушында Киндерсу елгасына агып төшә. Әлегә елгада суның биеклеге зур түгел, әмма чаралар күрелмәгән очракта инде берничә атнадан елга ярларыннан ташып, якын тирәдәге йортларны су басырга мөмкин. Я уже больше 10 лет живу и Монда 10 елдан артык яшим. Кайбер елларда бигрәк тә куркыныч була. Без хәзер басып торган юл урынында гадәттән тыш хәлләр хезмәткәрләре киемә белән йөзеп йөри иде. Бу бистәнең иң тәбәнәк урыны. Әки Казандагы яз җиткәч су баса торган бистәләрнең берсе генә. Төрле елларда башкаланың 14 бистәсендәге йортларга су кергәне бар. Аларның күбесе елга буенда урнашкан. Шуңа су басулар нигездә елга ярларыннан чыгу белән бәйле. Быел чарасын алдан күрергә булганнар. Мы осенью уже начали работы по рекам. Елгалар буенча эшне күздән башладык. 40 чакрым ара чүп-чардан, ауган агачлардан чистартылды. Хәзер елга гына түгел, су агучы канауларны чистарта башладык. Тыгылган урыннарны чистартырга махсус техника әзер торачак. Соңгы елларда Татарстанның 33 районының 200дән артык авылы су басу куркынычы булган урыннар исемлегендә иде. Гадәттә бу һава торышы кисәк үзгәреп, кар сулары җиргә сеңәргә өлгермәү белән бәйле. Быел исә яз салмак кына килә, җирдәге туңда калын түгел ди белгечләр. Кыш башланганда туфрак бик катып өлгермәгән. Хәзерге вакытта туң 30 см тирәсе генә. Бу февраль ахыры өчен аз. Кар калынлыгы гадәти күрсәткечләрдән 15 см-га биегрәк булуны да исәпкә алырга кирәк диләр. Климатическая весна уже пришла, так как Хәзер климат буенча яз килде дип санала, чөнки озак вакыт температура 0-дан югары тора. Быел каршыннан да күп, әмма бу су басуга йогынты ясаучы бердән-бер фактор түгел. Язның нинди тизлек белән килүе дә мөһим. Төбәккә яз кискен килсә куркыныч булыр иде. Тик якын көннәрдә көндез 0 градус тирәсе, төнлә минус торачак. Шуңа кар озак риячәк. Соңгы 30 елда Татарстанда март салкын булмаган. Быел да чагыштырмача җылы булачак ди галимнәр. Әлегә кар кайчан эреп бетәчәген фаразларга кыен, әмма елгаларда без апрель башында гына китәчәк диләр. Рания Абдрахманова, Гаделмин Дубаев, Яңа Гасыр каналы. Быел Казанда 31 мәктәп ашханәсен төзекләндерәчәкләр. Узган ел 43-не кулланышка тапшырганнар иде. Ашханәләрне республикада 2019 елдан бирле яңарталар. 3 ел эчендә 100дән артык мәктәптә рестораннар барлыкка килде. Анда азык әзерләү бүлмәләре төзекләндерелә, яңа җиһазлар кайтарыла. Бу исә урыннар санын арттыру мөмкинлеге биргән. Шулай да туклану өлкәсендә хәл итәсе мәсьәләләр җитәрлек әле. Ниндиләр? Чулпан Касымова материалы.
Башкаладагы 169 мәктәп ашханәсенең хәзер 113 ресторан буларак үзгәртелгән. Уңайлы, матур җиһазлар сатып алалар. Азык-төлек әзерләү бүлмәләре дә яңартыла. Узган ел яңа уку елына Башкаланың 43 мәктәбендә ашханәләр төзекләндерелгән. Моның өчен республика бюджетыннан 300 миллион сумга якын акча бүленгән иде. Кайнар ризык белән тәэмин итү мәсьәләсе буенча зарланучылар да 2 тапкырга кимегән. Шулай да сыйфатсыз азык-төлек китерүче намуссыз оешмалар әле дә бар диләр. Департаментта аккредитованная лаборатория без бар. Ул безнең наследие универсиады. Ул безнең лаборатория 289 мең анализ 2021 елда ясады. 660 тонн продукция кабул ителмәде. Балаларның тәлинкәләренә ул ләкмәде дигән сүз. Закон буенча азык-төлек белән тәэмин итүчеләрне тендерда катнашмагыз дип әйтергә хакыбыз юк диләр департаментта. Әгәр дә андыйлар очрый икән, продукцияны яхшылап тикшерәләр. Сыйфаты тиешле таләпләргә туры килмәсә, кара исемлеккә кертәләр. Әмма алар яңадан башка исем буенча теркәлергә мөмкин. Туклану өлкәсендә кадрлар мәсьәләсе дә хәл ителә башлаган. Хәзер ашханәләр хезмәткәрләр белән 94%-ка тәэмин ителгән. Бу узган елның сентябреннән хезмәт хакы арту һәм төрле кызыксындыру чаралары кертү белән бәйле диләр. Зарплата повысилась с 1 сентября. Ашсу осталарының хезмәт хакы 23, башка эшчеләрнең 21 мең сум. Хәзер мәктәптә эш урыннары арттырылды. 1100-гә тагын 578 өстәлде. Нәтиҗәдә хезмәткәрләргә авырлык кимер дип уйлыйбыз. Алар 2 сменада эшли алачак. Тулы көн булмагач, бу хезмәт хакы җитәрлек дип саныйбыз. Было принято решение 578 ставок добавить. Өстәмә 578 урын булдырырга дигән карар кабул ителде, чөнки быел укучылар саны 11 меңгә арткан, тагын 150 мең бала үсеп килә. 4 елдан соң парта артына 200 мең укучы утырачак дигән сүз. Тагын яңа мәктәпләр төзергә һәм булганнарын төзекләндерергә туры киләчәк. Казан мәктәпләре һәм балалар бакчаларындагы ашханәләрнең күбесе өчен ризык туклану комбинатында әзерләнә. Быел ул да цикләндерелә. Җитештерүне тизләтү өчен яңа җиһазлар сатып алынган. Комбинат көн саен 286 мең кешене ризык белән тәэмин итә. Шулпан Касыймова, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Гидрометеорология хезмәте Башкалада даими рәвештә һава пычрануын ачыклый, казанлылар нәрсә сулый һәм аны ничек контрольдә тотарга. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Кече нефть компанияләре узган ел 7 миллионнан артык тонна кара алтын чыгарган, барлык дәрәҗә казнага алар 154 миллиард сумлык түләүләр керткән. Бүген Рөстәм Миңнеханов әлеге тармак белгечләре белән дә узган елга нәтиҗәләр ясады. Былтыр Ростехнадзор идарәсе 106 тикшерү үткәреп, кече нефть предприятиеләрендә 1119 кагыйдә бозу ачыклаган. Иминлек беренче урында. Татарстанда самолетлар өчен биологик ягулык җитештерә башларга мөмкиннәр. Моның өчен Рапстан керосин ала торган проект тәкъдим иттеләр. Бүген президент катнашында Татнефтехим Инвест Холдинг җәмгыятенең утырышы үтте. Анда шулай ук пластик шешәләрне чүпкә ташламыйча икенче тапкыр куллану алымнарын аңлаттылар. Шәһәрне зур йөк машиналарыннан арындыру өчен логистик үзәк төзергә җыеналар. Хөкүмәт йортында тәкъдим ителгән иң заманча проектлар турында Илдар Сафиуллин. Эта тема тоже, я думаю, она может быть интересной. Дизель һәм керосин ягулыгын рапс майыннан алырга мөмкин. Бу усул президентта кызыксыну уятты. Мәскәүдән килгән белгеч шундый тәкъдим белән чыгыш ясый. Әйтик, самолетлар өчен керосинны яңача Танек комплексында чыгарырга була. Наиль Ильфатович эту тему давно рассматривает, обсуждает. У них есть определенные эти. Наиль Ильфатович, как? Рустам Георгиевич, наряду с другими проектами мы будем рассматривать ребят. Давайте вот проектов. Биокатнашмалар белән ягулыкны инде җитештерәбез. Аларның проектлары безгә таныш. Без тәҗрибә уртаклашырга әзер. Башкаладагы яңа технологияләр үзәге директоры белдергәнчә, мондый төр ягулык өчен Татарстанның өстенлекле яклары күп. Авиакеросин җитештерүче җайланма урнаштырып, елына 300 тонна экологиялы ягулык чыгарырга мөмкин. Во-первых, она близка к... Биредә рапс җитәрлек, башка җирдән дә китертергә мөмкин. Шуңа күрә биологик ягулык җитештерү эшчәнлеге республика өчен өстенлекле юнәлеш. Мәскәү вәкил авиация ягулык тәкъдим итсә, Түбән Новгород белгече очкычлар ясау өчен яңа төрле пенопластлар белән таныштыра. У него очень жесткая ячеистая структура. Ул бары тик Россиядәге шималлардан гына җитештерелә. Технологиясе үзенчәлекле, үзе нык, эстегә дә бик чыдам, 200 градуска кадәр кызуда кулланып була. Бүген хөкүмәт йортында яңгыраган тәкъдимнәрнең берсе ул кулланышта булган пластик шешәләрне яңадан химик юл белән эшкәртеп, сәнәгатьтә икенче тапкыр файдалану. Шулай эшләгәндә тирә-юнь чүп-чардан да арыначак.
һәм инде иң мөһиме икътисадка да файда киләчәк. Әлеге мәсьәләне тагын бер җитекләп өйрәнү өчен Рөстәм Миннеханов эшче төркем оештырырга кушты. Сибур җәмгыяте алдагы елларда кулланышта булган пластмассны икенче ел эшкәртү һәм таркала торган пластик җитештерү буенча берничә проектны эшләтеп җибәргә планлаштыра. Моның өчен инфраструктура кирәк ди компания вәкиле. Аның сүзләренчә, яңа объект Түбән Кама нефтехим заводында булырга мөмкин. Республика Татарстан как раз обладает... Татарстанда нефть химиясе тармагында калдыкларны эшкәртү проектлары киң кулланыла. Пластикны эшкәртүдәге мөмкинлекләрне тулысынча файдаланырга дигән максат куйдык. Рөстәм Миннеханов Татарстанда моны пилот проект буларак гамәлгә ашырырга тәкъдим итте. Ну и экономику надо подсчитать. Если там экономика биться не будет, значит нужны какие-то преференции федеральные. Значит, законодательно надо работать. Шәһәрне шүп-чардан гына түгел, юллардагы машиналар ташкыныннан да арындыру бурычы тора. Бу максаттан яңа контейнер логистика комплексы барлыкка килергә мөмкин. Аны төзүгә миллиард ярым сум акча тотылачак. Бу хакта Санкт-Петербург компаниясе вәкилләре сөйли. Объект Яшелзән районында Иделнең уң як ярында төзелергә тиеш. Янәшәдә генә М7 федераль трассасы һәм Мәскәүгә кадәр тимер юл уза. Таиланд, Индонезия һәм Азиядәге башка илләргә чыгарга юл ачыла. Сейчас 90% импорта товаров. Читтән керә торган товарлар башта Мәскәүгә киләннәр Татарстанга кайта. Бу кадәр юл узгач, ул бәя артуда да шагылыш таба. Ә без туры юл тәкъдим итәбез. Это точка роста республики. Если мы вот все то, что это же одна часть только. Тема очень нужная, важная и экономически целесообразная. Нам из города надо убирать тоже все эти транспортные потоки, она будет и дешевле, и лучше. Бүген зур оешмалардагы иминлек идарә итү системасы буенча да виртуаль программа тәкъдим иттеләр. Президент һәр проектны аерым өйрәнергә, галимнәр белән сәнәгать белгечләренә киңәшләшеп эшләргә кушты. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Иртәгә республика президентының юбилее Рөстәм Миннехановка 65 яшь тула. Бу уңайдан безнең каналда Рөстәм Миннеханов «Жизнь как инновация» дип аталган фильм күрсәтеләчәк. Аны 1 март көнне кичке 8-дә карый аласыз. Райондагы мәктәп базасында химия технология лицейы ачылачак. Шул рәвешле кадрлар кытлыгын хәл итәргә җыеналар. Менделеевскида бүген һөнәр сайлау программасын тәкъдим иттеләр. Бирдә химия фәнен балалар бакчасыннан ук өйрәнәләр. Шәһәр Татарстанның химия үзәкләренең берсе. Социаль-икътисади күрсәткечләр буенча Менделеевский республикада 10нчы урында тора. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин катнашында узган район сессиясе утырышында узган елга нәтиҗәләр ясап, яңа максатларны билгеләделәр. Фәрит Мөхәммәтшин Менделеевскида капиталь ремонттан соң ачылган балалар сырхауханәсе белән таныша. Җирле халык үтенечен исәпкә алып эшләгәннәр. Яңа пандус, заманча томограф. Президент Татарстана Рустем Нургалевич Миннеханов каждый раз основательно подходит к этим делам для того, чтобы в каждом районе появилось вот такое здание, где можно было бы уберечь от новых вызовов. Будем надеяться, что данный объект... Әлеге заманча объект балалар сәламәт һәм нык булып үссен өчен зур мөмкинлекләр бирә. Шартлар бар, ә табиблар җитми. Медицина тармагындагы һәр 3нче урын буш. Быел грантлар ярдәмендә районга 3 табиб һәм тагын 3 медицина хезмәткәре килгән. Белгечләрне яшьтән әзерләргә кирәк диләр. Химия тармагында кадрлар кытлыгын балалар бакчасы һәм мәктәптән ук хәл итәргә керешкәннәр. Биредә фәннәрне яңаша өйрәнәләр. 3нче мәктәп базасында химия технология лицейы ачылачак. Химия, биология һәм физика кабинетлары әзер инде. Анда Амони компаниясе ярдәме белән яңа уку җиһазлары урнаштырылачак. Данный лицей позволит готовить абитуриентов для нашего будущего колледжа с последующим трудоустройством, соответственно, на предприятия города, в первую очередь, конечно же, на Амони. Беренче сыйныф укучысы Ярослав Коновалов химияны тирәнтен белү белән кунакларны таң калдырды. Самый любимый химический опыт? Который я сейчас сделала. Как он называется? Зубная паста для слона. Узган ел Менделеевский республиканың социаль-икътисади үсеше рейтингында 1нче урынлыкка керде. Район бу баскычка 19нчы урыннан күтәрелгән. Амони компаниясе ярдәмендә Алабуга ирекле икътисади зонасын Менделеевск районы ягына киңәйтү турында карар кабул ителде. Биредә 500 кешегә яңа эш урыны барлыкка киләчәк.
Создается транспортно-логистический... Безнең районда республика президенты ярдәме белән М7 федераль трассасына тоташып, Менделеевск 2.0 транспорт логистика сәнәгате паркы төзелә. Онда 10 резидентны урнаштыруга мөмкин булачак. Район авыл хуҗалыгы тармагында да күрсәткечләрне яхшыртты. Алар 24-нче урында. Фәрит Мөхәммәтшин тирлек санын арттыру һәм авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнү бурычын куйды. Һөнәри юнәлеш бирү мәсьәләсенә дә аерым игътибар кирәк. Бу район өчен яңа үсеш мөмкинлеге. Безнең республика грантларында катнашып, малый фермерский хозяйстволар белән, бәләкәй ишмалар, аерым хуҗалыклар белән. Онда да кирип, акча алып, тирлек санын арттырып, продукция санын арттырып, шулай эшләсәләр, быел әз генә ул яктан җиңелрәк булыр дип уйлыйм. Быел Менделеевский районы ешканга 55 ел була. Монда юбилей уңаеннан яңа стадион, бассейн, велосипедта йөрү өчен юллар төзергә планлаштыралар. Менделеевскийдан Гөлнар Сайфетдинова, Илдар Сафиуллин, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда профессор Галим Илдар Низамовны соңгы елга озаттылар. Ул республикадагы бик күп журналистларның, баш мөхәррирләрнең, язучыларның мөгаллиме иде. Фикерне кагазга күчерергә, язарга өйрәтүче, татар журналистикасы кафедрасының башлангычында торган шәхес. Илдар Низамов Татарстанның атказанган мәдәният, фән эшлеклесе, Казан университеты ветераны, журналистлар һәм язучылар берлеге әгъзасы иде. Аның фәнни эшләре татарча язу осталыгына багышлана. Хушлашу мәрәсименнән Фәйрүзә Мәҗитова. Татар теленең үсешенә, киләчәгенә зур эш көткән кеше. Аның белән хушлашырга килгән шәкертләре Илдар Низамовны татар телен камил белүче остаз, язу осталыгына төшендерә алган таләпчән мөгаллим дип атай. Телне үстерү өстендә эшләгән кеше. Ул ниндидер яңа сүзләр уйлап чыгару, яңа заманча туры килгән, мисалән, компьютерга ул санак дип атыйдыр компьютерны, мисал өчен. Шундый рәвештә ул теленең җиңеләйтеп, байыту эше белән шөгыльләнде. Илдар Низамов 25 ел гомерен татар журналистикасына багышлаган. Аның фәнни хезмәтләре студентларның өстәл китабы, басма сүз көче, татар сөйләме нигезләре, журналистика жанрлары буенча фәнни хезмәтләр яза ул. Телнең куллану даирәсен арттыру буенча зур эш алып бара. Әйбәт язучы да, публицист да, фән эшлеклесе дә, фәнни изләнәр алып баручы зур галим дә, бар яктан да алып барды. Бар яктан да безгә үрнәк булды. Чын әйбәт журналистлар булып тәрбияләнеп чыктылар. Телне белә торган, теленең асылын, тел безнең байлыгын яхшы үзләштергән журналистлар тәрбияләде ул. Татарстан журналистларының барысы да диярлек Илдар Низамов мәктәбен узган. Аның киңәшләрен истә тотып эшлиләр. Шуларның берсе диванга кырын ятып, илһам килүне көтеп ятып булмый. Икенчесе кемгә бер генә җөмлә булса да язарга кирәк дигән сүзләре минем мәңгелеккә хәтеремә уелып калды. Илдар Низамов публицист та, язучы да, роман, повесть, парчалар авторы. Гомеренең соңгы көннәренә кадәр язган. Иң популяр порталларның берсендә Ана теле дигән үз сәхифәсен алып барган. Яраткан эше белән шөгыльләнде. Безнең сайтка, матбугат рус сайтына гел язып торды даими. Һәм менә соңгы материалы 10 февраль көнне чыккан. Менә әле генә әле. Һәм дәвамы бар дип куелган, менә кем әйтмеши дәвамы юк инде. Һәр укытучының дәвамы аның укучыларында, аның шәкертләрендә. Чөнки Илдар Маликовичның фәнни юнәлеше, ул гомере буе хезмәт иткән фән өлкәсе, ул татар теленең язмышы. Ягъни милләт язмышы. Ул безгә телнең тәмен, ләззәтен тоеп язарга һәм иң мөһиме сөйләргә өйрәтте. Чынлап та андый укытучылар алар бик сирәк, чөнки журналистика бит инде ул язу гына түгел, сөйләү дә. Ишле гаиләдә үсә, 2 ул тәрбияләгән, оныкларының горурлыгы ул. Хезмәттәшләре өчен намуслы, шаян кеше була. Балык тотарга ярата иде ул, мәсәлән, ел саен балык тотарга чакырайды үзенең туган авылы Чишмәле Сапка. Аңа тормыш байлыгы кирәк түгел, аңа рухи байлык кадерлерәк иде. Илдар Низамовны Әтнә районы Чишмәле Сап авылында җирләделәр. Фәйрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда рәсем сәнгате буенча уздырыла торган Бакый Урманчы исемендәге премиягә чираттагы бәйге башланды. Анда җиңүчеләргә 200 мең сум акчалата бүләк биреләчәк. Моңа кадәр ул 2 тапкырга кимрәк булган. Әлеге конкурс 20 елга якын үткәрелә. Эшләрне 1 марттан 1 апрельгә кадәр кабул итәчәкләр. Анда соңгы 3 елда иҗат ителгән хезмәтләрне юлларга мөмкин. Җиңүчеләрне рәсем, сын, нәкыш, гамәли көнкүреш һәм сәнгать белгечлеге номинацияләрендә ачыклаячаклар. Бакый Урманчы исемендәге премиягә башка төбәкләрдә иҗат итүчеләр дә дәгъва кыла ала. Бу бәйгедә милли
Үзенчәлекле әсәрләр булырга тиеш. Чөнки вакыйга ул бит безнең милли рәссам һәм татар сәнгатенә нигез салган рәссам. Монда ике яклы шундый максат. Бер яктан бүгенге көн һәм икенче яктан безнең милли сәнгатьне үстерергә тиешләр бу әсәрләр. Бу ялларда Яршаллыда 26-нчы тапкыр Салават кубогына автоузышлар булды. Анда Россиянең төрле төбәкләреннән 40лап узышчы катнаша. Автокала ипподромында узучы бу чараны пилотлар көтеп ала. Быел ул аеруча үзенчәлекле башланды. Хәбәрчебез дәвам итә. Яршаллы шәһәре ипподромы ярышлар алдыннан менә шулай гөрли. Баштан ачылу тантанасы анда традиция буларак танылган автоузышчы, Россиянең ат казанган Татарстан белән Башкортстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов барлык катнашучыларга бүләкләр тапшыра. Ә быелгы тантана көтелмәгән борылыш алды. Мондый ук беркем дә көтмәгән иде. Салаватның 19 яшьлек улы Рөстәм узышлар башлан алдыннан сөйгән кызына тәкъдим ясады. Аны әтиәни белән сөйләшкән идем. Үземә әйтергә авыр булган инде. Бер куркыныч. Әлбәттә, бөтен нәрсә булды. Рөстәм Фәтхетдинов ралли-кросс буенча Россия чемпионы. 2019 елда Бөҗралы узышта рекорд куя. Әтисе дә аның өчен җан ата. Быелгы ярышларга әзерлеккә һава торышы комачаулаган. Быел бик авыр ел булды, чөнки безне катыра алмадык. Бушка эшләгән сабак булды инде. Без эшләп торабыз, без иреп тора. Ушаллы мэры Наил Мәхдиев та актив җанатар. Быел узышларның форматы үзгәргән. Салават кубогы карлы трассада түгел, бозда уза. Спортчыларга әйләнеп йөрисе түгел, бурмалы юл үтәсе. Башка ярышларга йөрмәгән ярышчылар да монда киләләр. Салаватны бик яраталар, әлбәттә. Тәртип инде ул кергән, кануннарына кергән. 30 елга 26-нчы ел менә алып барабыз бу ярышны. Екатерина Боярова Смоленскидан узышта катнашучы бердән-бер кыз кеше. Бу спорт түре белән 7 ел шөгыльләнә. Мои конкуренты тоже не дают никаких поблажек. Миңа хатын-кыз булганым өчен генә бернинди ташлама ясамыйлар. Калганнар кебек үк бер дәрәҗәдә катнашам. Салават кубогына узышларда Россиянең иң күренекле спортчылары Рәис Миңнеханов, Дмитрий Брагин, Олег Жаворонков, Рәсүл Миңнеханов, Василий Кораблев килә. Һәрберсе үз осталыгын күрсәтә. Мәскәүдән 19 яшьлек пилот Алексей Савин берничә тапкыр әйләнеп капланды. Икенче әйләнештә генә ярышларга кушыла алды. Бу узыш 2 көн барды. Юниорлар арасында Санкт-Петербургтан Иван Журавлев иң алдынгысы. 1400 чакрымда җиңүче Воронеждан Илья Родкин. Рөстәм Фәтхетдинов 4-нче урында. Ярышларның чемпионы Сызраннан Михаил Симонов. Салавату большое спасибо. Мондый хәйрия ярышлары оештырган өчен Салаватка рәхмәт. Чемпион титулы өчен киләм. Алда 5-нче этап Тольяттида уза. Көрәшәчәкбез. 1998 елдан бирле узучы бу чара республикада автоспорт юнәлешендә бердән-бер хәйрия ярышы. Приз фондының һәм спортчыларның катнашу өчен түләгән акчаларының бер өлешен авыр тормыш хәлендә калган балаларга тапшырачаклар. Фәризә Мәҗитова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шулар иде. Исән-имин булыйк. Дисковые бороны «Дукат» — это качественная обработка полей на любом рельефе, в любую погоду, до 500 гектаров за сутки. Спешите за «Дукатом» в компанию «Агрокомпани». АО «Тата Агролизинг» осуществляет продажу новой ИБУ сельхозтехники. Отдел продаж по телефону в Казани 203 86 02. Игътибар! Алина Хамазат Каримовлар мәңгелек мизгел исемле концертларына дәшә. Рәхәтләнеп аралашып, уйнап көлеп, бүләкләр утып, матур җырлар тыңлап, сихәт алырсыз. Любой хозяйке важно знать, где все для дома покупать. От кастрюли и до кружки, от сковородки до подушки. Огромный выбор и выгодно очень. У нас ты найдешь все, что захочешь. Умнидом. Вся посуда в нем. Ойнатса фен диджей Радик сезнең шәһәрдә. 20 март Балтак, 21 Питрәч, 22 Арча, 23 Әтнә, 25 Саба, 27 Кукмара. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырам. Ниһаять яз килә. Яз ул табигатьнең кышкы йокыдан уяну вакыты. Зәңгәр күктә язгы кояш елмая, карлар эреп гөрләвекләр ага. Җөмһүриятебездә антициклон хөкем сөрә, явым-төшемнәр көтелми. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда аязучан болытлы көн, 1 градус җылы.
Төньяк көнчыгышта түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы, явым-төшемсез температура 0 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава 1 градус салкын. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта болытлы 2 градуска кадәр суыта. Көньяк көнбатышта Булгарбай, Чүпрәлдә явым-төшемсез температура 0 градус. Чистая Нурлат, Мамадышта 2 градус салкын. Юлларда бозлау зинһар өчен сак булыгыз. Санчи иммунитетны ныгытырга һәм көч кертергә ярдәм итәр. Кан әйләнешен яхшырту сыйфатын булганга, Санчи бөтен организмга уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны җайлы, баш авыртуын һәм хроник авыруларны бетерә, хәл кертә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган, юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Фармлент аптекаларында сатыла. Мәгълүмат өчен телефон 8927 236 71 71, сайты sanchi.rf. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы көн, явым-төшемнәр көтелми, температура көндез 0-2 градус салкын, җил көнчыгыштан уртача тизлектә, атмосфера басымы төркемеш баганасының 764 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 86%, җирнең магнит кырытыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, исән-имин булыгыз.